Илдә эшсезлек төп проблемаларның берсе булып кала. Бу хакта ил хакимиятенә инде билгеле. Шуңа күрә әледән-әле бу мәсьәләне хәл итү ысуллары тәкъдим ителә. Вакансиялар ярминкәсе шуларның берсе. Biz bugün vakansiylar yarmarkasi o'tkazdik. Bizning endi bu choraning tub maqsadi bizning ishsiz grazonlarimizni ishga o'rnashtiru, ishlaytu, endi uyushma предприятияларга endi tegishli darajada ham kvalifikatsiyali ishchilar tabu, ularni анда ishga o'rnashtiru. Ел башыннан мәшгульлек үзәге аша 180ләп кеше эшкә урнашкан. Шуларның 150се балык булмаган балалар. Алар сезонлы эштә хезмәт куя. Сезонлы эш дигәннән икмәк кабул итү һәм эшкәртү предприятиесенә хәзер эшчеләр кирәк. Хезмәт нигездә сменалы рәвештә оештырыла. Даими эшкә урнашу өчен вакансияләр дә бар. Россия почтасына да ир-ат һәм хатын-кыз хезмәткәрләр кирәк. Окладтан тыш премияләр дә була дип ышандыралар почтада. Район үзәк хастаханәсенә табиблардан тыш вакытлыча нигездә хезмәт биналарын җыештыручылар таләп ителә. Бер фапка фельдшер да чакырыла. Безнең бүгенге көндә мәшгульлек үзәгендә 149 эшсез эштә тора. Гомумән алганда 17 оешма предприятиедан 170 вакансия бар. Хуҗалык тәэмин итү унитар предприятиесенә механик һәм машина йөртүчеләр, шулай ук эшчеләр дә кирәк. Матбугат үзәгенә татар һәм рус телләрен яхшы белүче корреспондентларны чакыралар. Яшелләндерү һәм төзекләндерү предприятиесенә исә урам себерүчеләр таләп ителә. Кыскасы, эш бар кебек, әмма чарага килгән райондашларыбыз эш бирүчеләрнең чыгышын тыңлап бетерү белән чыгып китү ягын карады. Тәкъдим ителгән вакансияләрдәнме, хезмәт хакыннан канәгать булмадылармы, монысын әйтүе кыен. Сез бүген менә кызыксынып килдегезме бу чара? Кызыксынып килдек. Ничек үтә микән дип, нинди эшләр бар микән дип. Мин үзем алҗап чыктым яшен ту, фельдшер булып эшләдем. 35 ел. Хәзер берәр подходящий эш юк микән дип үземә дә карам, хатыным эшләде. Маңа сәбәргә эшләйдек тә, хәзер шуңа хатынга эшләйбез. Ну, эшләгән кешегә эш бардыр инде, ну, эш җитәрлек дип әйтмәс идем мин. Авылларда тем более эш юк инде бит. Чөнки колхозлар бетте, үзегез беләсез. Эш эзләүче райондашларыбыз хезмәт һәм мәшгульлек үзәге яки атап үтелгән оешмаларның үзләренә барып белешә ала. Лейсан Сабирова, Динар Нуретдинов, Муслим телевидениесе.